Дәһшәтле сугыш елларыннан соң дисте еллар узса да, ул вакыйгалар хәтердә кабат-кабат яңара. Сугыш чоры балаларының да киләчәк буынга сөйләр сүзләре күп. Ул елларның авырлыкларын нәни җилкәсендә күтәргән Югары Наратбаш авылында яшәүче Габделхак Гыйззатуллинның истәлекләре киләсе язмада. Габделхак абый хатирәләрен яңартып, иске фотосурәтләрне барлый. Гаиләдә алар 5 бала үсә. Сугыш башланганда төпчекләренә нибары 3 яшь ярым була. 1942 ел башында әтиләрен фронтка алалар. Ни кызганыч, ул кире әйләнеп кайтмый, сугышта һәлак була. Немецлар килә икән, посадка буйлап танкы белән. Офицер юлга чыккан инде. Безнең әтиләр чыккан, башкалар да чыккан инде. Килеп җитә башлага, кирип качканда урманга. Безнең әти белән офицер качмаган. Ялларны бик тапап үткән дип сөйләде. Башының бер мужига әти белән служить иткән. 1943 елның гыйнвар аенда олы абыйларына да повестка килә. Аларга сугышның иң ачы вакытлары эләкте дип искә ала Габделхак абый. Дошманны куып Берлинга кадәр барып җитә ул. 1946 елны туган якларына әйләнеп кайта. Авыр яралар алган була. Военный госпитальга эләккән ул. Анда врач принимать иткән. Кайсы яктан син дип сораганнар, Татарстаннан дигән. Кайсы авылда, кайсы районнан, бу районнан, кайсы авылдан, Югары Наратбашыннан дигән. Бу врач бу районның Түбәнәр баш авылыннан булган. Шатланганнар инде. Икенче абыйсы 1944 елны ФЗОга укырга китә. Озакламый әйләнеп кайта. Шул елны авылда окоп казуда катнашырга туры килә аңа. 10 гаиләгә бер окоп казу бурычы куя колхоз бригадиры. Шунда җыелышып, фонарлар кабызып, окоп казырга китәләр, инструментлар алып. Бик суык ул җылны 40 градус гел төшмәде, таки суык та кышы буе. Окопны казыйлар, лом белән, салкында нәрсә күп казый алмыйлар алар. Аннары бераз эшләгәч таралыша башлыйлар инде. Сугыш вакыты, ачлык, ашамаган көне буе эштән соң кич китәләр окоп казырга. Аларга да бик авыр. Габделхак абый бу эш артыннан тәрәзә аркылы күзәткәнен хәтерли. Үзе катнаша алмый, кичкенә була. Шулай да аның нәни җилкәсенә дә авырлыклар төшми калмый. Апасы белән бакча башындагы мунчаны сүтеп, мичкә утын итеп якканнары бүгенгедәй истә. Әнисенең чарасызлыктан куш амбарны сатып җибәрүе дә онытылмый. Салам башлы киртә ул. Шуны сүтеп аттылар, кайбиш егетләре. Шешти инешкә кадәр 5 җиллекне, инешкә кадәр саламнары ышып китте. Аның шырмада нинде шырмасында бар пишән. Кайбишлар барсы да атларына ташыдылар инде ул пишәнне. Без карап торабыз, шунда бер сүз әйтә алмыйбыз, 8 яшьлек малайлар нәрсә. Үзебез күрәбез, без беләбез. Шулай итеп амбарны 16 атка тиеп чыгып киттеләр. Мәрзия апа алып килгән 16 пот бәрәңге, 16 потка шуны сатып җибәрдек. Менә ул ызба салды зур иттереп. Шунарда гомер итте шул ызбада. Онытырга теләп тә оныта алмаган хатирәләр бихисап. Ул елларда күргән авырлыкларны сөйләп кенә аңлатырлык түгел ди Габделхак абый. Сугыш чорында күргәннәр онытылмасын да, кабатланмасын да иде дип тели ул. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.